Эфирда яңалыклар вакыты тапшыру, сезнең белән Рамиля Хамидуллина исәнмесез. Азнакайда никахлашу сарае төзелеше бара. Республикада мәдәни тирәлек проектына старт бирелде. Әлмәт басуларында азык әзерләү дәвам итә. Бу хакта тулырак бүген сөйләрбез. Азнакайда махсус комиссия яңа никахлашу сарае төзелешен тикшерде. Объектта эш тулы куәтенә бара. Татнефть компаниясы ярдәм белән башкарылган эшләр хакында Эльмира Шәрифуллина дәвам итә. Проект буенча бина шәһәрдәге иң матурларның берсе булырга тиеш. План буенча тантаналар залыгына да 168 квадрат метр мәйданлы булачак. Уйланылган административ зона бердәм тәрәзә принцибы буенча эшләячәк. Төзелеш өчен урынны очраклы гына сайламаганнар. Гаилә паркы һәм җиңү паркы яшь парларның фотосессияләр өчен яраткан урыны. Янәшәдә генә мәчет һәм яңа православие чиркәве урнашкан. Мондый масштаблы проект шәһәр өчен чын бүләк. Ул Татнефть ярдәме белән тормышка ашырыла. Это местная подрядная организация «Стройбилдинг» строит. Бу шәһәрнең иң матур урыны. Әлеге фундамент Татнефть компаниясы ярдәме белән төзелә. Аны төзүгә 100 миллион сум акча сарыф ителә. Барысы да оешкан төстә бара. Подрядчылар эшне намус белән алып баралар. Нефтчеләр бездә канәгать. Ноябрь ахыры, декабрь башларында объектны тапшыру планлаштырылган. Но, скажем, с запасом в декабре мы должны этот объект сдать. Барлык эшләрдә график буенча бара. Бүгенге көндә төзүчеләр нигез салуны төгәлләгәннәр. У нас сейчас уже Фундамент өлешен төгәлләдек, стенаны күтәрә башлыйбыз. Әлегә 11 кеше эшлибез. Эш оешкан төстә график нигезендә бара. Техника җитә, бар да яхшы. по мере, как говорится, поступления работ. План буенча төзелешне декабрьгә кадәр төгәлләргә ниятлиләр. Шуңа күрә булачак яшь парлар биредә быел ук язылыша алачак. Эльмира Шәрифуллина, Рамил Исламов, Рөстәм Акбаров. Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә автобусларны йөртүчеләрнең юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозуларын ачыклауга юнәлдерелгән масса күләм тикшерү узды. Тулырак алдагы сюжетта. Автобус йөртүчеләрдән һәм алар тарафыннан юл хәрәкәте кагыйдәләрен үтәү кеше гомере белән бәйле. Транспорт катнашында юл транспорт һәлакәтләренә юл куйма максатыннан 8 июньнән 17 июньгә кадәр юк иде бүлеге хезмәткәрләре тарафыннан автобус профилактик чарасы үткәрелде. Ул җәмәгать транспорты йөртүчеләрнең юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозуларын ачыклауга юнәлдерелгән. Особое внимание уделено техническому состоянию. Айрым игътибар автобусларның техник торышына, транспорт чараларының юл хәрәкәтенә катнашуга кертелүен раслый торган гамәлдәге диагностик картага бирелә. Моннан тыш пассажирларны йөртү өчен лицензия, машина йөртүчеләргә куелган таләпләрне үтәлеше шарт. Определяемым требованиям, а также выполнение должностными. Шулай ук вазифаи затларның машина йөртүчеләргә алдан медицин тикшерү үткәрү һәм автобусларның техник торышы, рейс алды контроле үткәрү таләпләрен үтәүләре тикшерелде. Рейд нәтиҗәсендә 20 автобус тикшерелде һәм 3 кагыйдә бозу очрагы ачыкланды. Алар арасында куркынычсызлык каешлары, борылыш сигналларыннан һәм тышкы яктылык приборларыннан файдалану кагыйдәләре белән бәйле. Тикшерү өчен туктатылган автобус йөртүчеләргә рейд барышында юл хәрәкәте кагыйдәләренең һәм аларның үтәүнең мөһимлеге турында искәрттеләр. Госавтоинспекция по Альмийскому району напоминает о необходимости неукоснительного соблюдения правил дорожного движения и призывает участников дорожного движения быть крайне внимательными и осторожными. Олия Байрамалова, Надежда Суленко, Рамиль Базартинов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Республикабыз басуларында азык әзерләү дәвам итә. Шул исәптән Әлмәттә дә. Районның авыл хуҗалыгы предприятиеләрендә бүген 6800 баш мөгезле эре терлек исәпләнә. Аларны кышлату өчен план буенча 40 000 тонна сенаж, 15 000 тонна силос һәм 7 000 тонна печән әзерлисе булачак. Былтыргы дефицитны исәпкә алып, хезмәтчәннәр каршында кимендә 2 елга җитәрлек азык запасы әзерләү бурычы тора. Район авыл хуҗалыгы азык-төлек идарәсеннән алынган мәгълүматлар буенча, бүгенге көндә 10 000 гектар өсте мәйданда күп еллык үләнчә булган, 350 тонна сенаж салынган, 25 тонна печән әзерләнгән. Татарстанда чираттагы мәдәни тирәлек проектына старт бирелде. Һәр шимбә сайын республика калаларының иҗтимагый мәйданчыкларында халык өчен күңел ачу программалары узачак. Бу татарстанлылар һәм республика кунаклары өчен мәдәниятне үстерүгә чираттагы саллы кертте. Моннан тыш милли традицияләребезне саклап калуга зур этәргеч булып тора. Рәдифә Нагманова дәвам итә. Жизнь проживаю за годом год.
навеки застряв в паутине нот. Колабыздагы мәдәни тирәлек проекты Татнефть компаниясы хәйрия фонды ярдәме белән оештырылды һәм уздырылып килә. Аның кысаларында Әлмәтнең 7 мәйданчыгында һәр шимбә саен 2 сәгатьлек күңел ачу программасы бара. Мәдәни кичне һөнәри артистлар компаниясында уздырырга теләүчеләр колабызның ашарлауклы буалары, сәламәтлек яшьлек паркы, Әлмәт драма театры артындагы һәм Нефть институты мәйданчыкларында, Каракүз скверында һәм Түбән Мактабының мәдәният йорты мәйданчыкларында җыела ала. Күп артистлар килгән. Бүген ике артистыбыз инде безнең Игнат Изотов, Александр Джимующий, Санкт-Петербургтан килгәннәр. Инде безнең Әлмәт шәһәренең артистлары да монда шундый уникаль атмосфера Әлмәттә. Шәһәрнең мәдәни мөхите кураторы Илнур Әхлиуллин сүзләренчә, бу елны программа тагы да эчтәлекле булачак. Иҗади мәйданчыкларда урам музыкантлары, Мәскәү, Тольятти, Самардан килгән музыкантлар, җырчылар чыгыш ясаячак. Айник һәм Игнат Изотов төркеме Санкт-Петербургтан яшь егетләр масштаблы конкурсларда һәм фестивальләрдә катнашалар һәм бик күп казанышларга ия. Татнефть хәйрия фондының Әлмәткә чакыруын бик теләп кабул иткәннәр. Мы играем в основном все помаленьку, попсу, хип-хоп, и сегодня будем смешивать это все с роком. Мәдәни мөхит проекты кысаларында балалар өчен киң программа планлаштырылган. Алар өчен аниматорлар эшләячәк, уеннар һәм бәйгеләр оештырылачак. Балалар вакытны күңеллегенә үткәреп калмыйча үз талантларын да күрсәтә алалар. Молодцы, бик матур мероприятиялар уздыралар. Исән сау булыгыз, килеп торыгыз менә шулай, безне сөендерәсез. Бирләр дә, тыңнарлар да, Аллаһның рәхмәте яссын сезгә. Татар телендә тоже концертлар булырга тиеш. Булар инде, булар иншалла. Матур гына җырласыннар, матур җырчылар. Не обязательно местныйлар гына, можно и приезжийлар да чтобы выступали. Мәдәни тирәлек проекты һәр җомга һәм шимбә көннәрендә 18 сәгатьтән 20 сәгатькә кадәр шәһәрнең төрле мәйданчыкларында узачак. Рәдифә Нугманова, Вероника Рябова, Айдар Кабиров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. И кричим: ура! Шәһәрнең мәдәни мөхите проекты Татарстанда Татнефть компаниясе инициативасы һәм ярдәме белән 2016 елдан бирле гамәлгә ашырыла. Ул мастер-класслар, театр тамашалары, концерт һәм анимацион программалар үткәрүне үз эченә ала. Бүген мәдәдә башланып киткән яңа сезон программасын хезмәттәшләребез күреп кайтты. Татарстан нефтчеләре республикабызның бер генә шәһәр һәм районында үз игътибары һәм ярдәменнән калдырмый. Күршеләребез Бөгелмәне дә шул исәптән. Биредә Бөгелмә механика заводы компания канатластында үсештә. Шуңа күрә каладагы теләсә кайсы бәйрәм яки күңел ачу чарасы аның эшчеләренең мәнфәгатен кайгыртып уздырыла да. Мәдәни тирәлек проекты ут күршебез Бөгелмәдә дә дәвам итә. Ул биредә берничә мәйданчыкта бара. Мисал өчен техниклар йорты мәйданчыгында бүген балалар өчен кече сабантуй уза. Балалар өчен кече сабантуй техниклар йорты урнашкан районда яшәүчеләрнең түгел, милли гореф-гадәтләрне балаларына күрсәтергә теләгән һәркемне җыйды. Техниклар йорты хезмәткәрләре милли уеннарны замана балаларына кызыклы итәргә тырышкан. Безнең төрле бәйрәмнәр һәр суббота саен була дип өметләнәбез. Безнең көн менә шундый матур аяз булып кына торсын һәр суббота, шуңа без бөтен кешене дә көтәбез, балаларыгыз белән, гаиләләрегез белән килегез. Без сезне шатландырып, без сезне шул кайфыгызны күтәреп, бергәләп, күңел ачып бәйрәм итәрбез дип шат калабыз. Биредә милли орнаментны өйрәнү максатыннан иҗади остаханәләр дә эшләде. Первый раз прощается, второй раз запрещается. Мәдәният һәм Өял паркында исә борынгы рус халык уеннарын искә төшерәләр. Шунда ук декоратив гамәли сәнгать эшләнмәләре күргәзмәсе дә бар. Һөнәрчеләр йорты остасы Анатолий Сурков теләүчеләргә агачтан сыннар ясау серләрен өйрәтә. Бирегә ул үзенең эшләнмәләрен алып килгән. Дерево оно разное, но в основном липа идет, как мягкий материал. Сыннарлы төрле агачтан ясарга була. Иң җайлысы юкә, ул йомшак агач. Тупыл, нарат, каенны да кулланырга була моның өчен. Какие деревья у нас есть? Береза очень для фигурок подходит. Плечо вперед, меняем на правое и правое назад. Абысы инде Бөгелмәнең үзәк мәйданы. Биредә урам тайм уза. Хореограф Светлана Усарова балаларны һәм өлкәннәрне заманча бию серләренә өйрәтә. Үзе дә кечкенәдән биеп үскән Светлана ханым бию аша кеше эмоцияләрен чагылдыра дип саный. Для меня всегда ориентиром для тех, кто хочет заниматься танцами, является два главных. Минем өчен биюдә ике күрсәткеч мөһим. Ул да булса ритмны тоя белү һәм тырышлык. Шул ике сыйфат булганда без таулар күчерергә сәләтлебез. Население точно присутствует. И второе — это усердие и трудолюбие. Вот, все.
Если вот эти два качества есть, то мы можем свернуть горы. Радифа Нугманова, Марат Халиуллин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Шуның белән тапшырыбыз ахырына якынлашты. Һәр яңа көн сезгә яхшы яңалыкларны алып килүен теләп, мин Рамиля Хәмидуллина һәм монтажер Алия Байрамалова сезнең белән сау булашабыз.